Кечкенә булса да киләчәге өметле, биредә яшь бозаулар арасында үлем китем юк. Әлеге хуҗалык үткән елдан мөстәкыйль булып эшли башлады. Хуҗалыкта 500 баш мөгезле эретерлек асрала, шуның 185-е савым сыеры. Утром приходим, навоз и силос заводим, сена заводим, жом заводим, потом уж солому уж даем. Терлікшілікте эш ел дәвамында алып барыла. Кышкылыкка быел да район хуҗалыклары мул азык запасы белән керде. Хәзер бер сыердан уртача 12 килограмм сөт савыла. Әлеге күрсәткеч бу хуҗалыкта да саклана. Мул сөт савып алу өчен ашату рационын тиешле таләпләргә туры китереп төзү белән беррәттән биредә көтүлекне яңартуга да зур игътибар бирелә. Кышлату чорна безнең полностью җитә азыгыбыз. 30 центнер мәрәм дигәндә бер усуны поголовьегә. Onun için bizning bu yıl bütün mümkünliklerimiz kışlatırga mümkünlikler var. Bir nindi ağırlıklarda biz görmeyimiz. Deri ittirip rasyon balansiyonda rasyon bilen deri ittirip aşatı bu uyuşturup şol işte bizge kışlatırga gerek. Терлікшіліктегі күрсәткечләр малларның кір таза булуы, ашатуга һәм чисталыкка бәйле. Хәзер ферма тирәләрендәге тәртипкә экологлар тарафыннан зур игътибар бирелә. Зур сөтчелек комплексларында лагуналар төзеп тиресне шунда җыеп бару күптәннән оештырылган. Аграрий хуҗалыгында да хәзер тирес бер урында җыелып барылачак. Бу инде ферма тирәләре чистара дигән сүз. 6 ай сакланган тире черемә буларак кырларга сибү өчен файдаланыла. Пусть и на ферме будет чисто. Потому что там определенно люди работают. Если своевременно обеспечивать эти работы, они у вас обязательно будут держаться всегда на показательном уровне. Терліктен шыққан навозына деп айтайық. Аны вакытында жиып, яхшы ішкертіп, шәрітіп, шірме ясап, келешекте удобрение формасында кышқа шығару. Экологияктан текшерілечек, контрольда атачак. Кім бұл әйбірні болдырмай, ол әйбәтте штрафқа тартылачак. Терлікшілікте шынчынлап кышлату башланды. Кеңешмәдә хуҗалык җитәкчеләре алдына 1 майга кадәр сөт продукциясе алуны киметмәү, көтүлекне яңарту һәм малларның баш санын саклап калу бурычы куелды.